исәнме? Айгел, танышып китик әле. Кем булып, кайда эшлисеңме, укыйсыңмы? Мин Казан театр училищесын тамамладым быелы. Әле генә. Әйе, әле генә. Инде диплом да бирделәрме? Инде дипломымда кызылын алып кайттым. Анда нинди һөнәр дип язылган? Анда актриса драмы һәм преподаватель диелгән. Шушы сәнгать юлын ни өчен, ничек, кайда сайлаган идең? Сәнгать юлын мин бала чактан ук сайладым. Инде кичкенә чактан ук театральный кружокларда шөгыльләндем. Нур театрының спектакльләрен карап, Уфада инде. Нур театрының спектакльләрен карап, андагы студияга йөреп, үземне сәнгатькә багышларга булдым. Менә Казан татар мәркәзе. Анда милләтнең сулышын сиздеңме һәм үзең ничек катнаштың менә бу милли яшәештә? Казанда инде мин сәнгать дөньясында кайнадым. Иң беренче рольләремнең берсе, ул беренче курста Мостай Кәримнең озын-озак балачак әсәрендә Ак йолдыз роле. Инде диплом эшләргә килгәндә, без Мирхәйдәр Фәйзинең Асыл яр спектаклен куйдык, анда мин Ләлә ролен башкардым. Минем остазым язган әкияттә Кырлай урманда ни булмас әкиятендә Ай кызы ролен уйнадым. Һәм минем уйлавымча театр ул милләткә хезмәт кылу дип уйлыйм. Айгел, актерлык хезмәтендә уңышлар телим. Инде бөтен дөньядан килгән татарлар синең каршыңда тезелеп утырсалар, нинди сүзләр белән мөрәҗәгать итәр идең? Мин аларга шигырь белән әйтеп китер идем әйтә сүзләремне. Рәүл Фәйзуллинның шигыре Туган тел турында бер шигырь. И кардәшем, бер хаҗәтсез кайчак телне шундый бозып сөйлисең. Ил кылагын хурлап халкымның рухын рәнҗетәмен димисең. Һич мәртәбә түгел туган телдә җиң эшенә карап сөйләшү. Көчле, горур сөйләш. Кирәк икән хаким телләр торсын көнләшеп. Иренмә син туган телнең асыл байлыкларын ачарга. Без ваемсыз булсак, чит-ят сүзләр әзер хәзинәңне басарга. Ана телен ватып бозып сөйләп, кешелеген генә төшә бит. Корама тел яман шир булып, яңа буыннарга күчә бит. Күп телләрне белү яхшы шөгыль, туган телең уй калмаса. Җанын салып әйткән әткәң сүзен, синең аша балаң аңласа. Мәгълүм, тормыш көтү, заман өчен файдалырак телләр бары да. Тик шунысы хак. Фәкать туган телдә иман керә кеше җанына. Киләчәкнең башы бүгенгедә. Нинди шатлык, картлык көнеңдә балаларың сиңа рәхмәт әйтсә, матур итеп туган телеңдә.